Мәулә кылый, хикмәте хаким. Игътикадлык кыйладар баш җандин кичеп, тереклектә мурады ни булмыштыр ул. Ибраһимны Нәмрүд кәфир утка атты. Ут ишрә хак дидарын күрмештәр ул. Ибраһимга уйку ишрә гайран булды. Исмагыйльне курбан кыл дип фәрман килде. Исмагыйль хак әмренә буен сынды. Бугазланмыш хәлдә дидар күрмештер ул. Юсуфны кардәшләре кыйга атты. Кыю ишрә су йөзенә Юсуф китте. Суга тимәй Җабраил килеп тотты. Кыюк ишрә хак дидарын күрмештер ул. Диңгез ишрә ул Юнысны балык йотты. Балык карнын Юныска хак зиндан итте. Балык ишрә 40 көн тоткын ятты. Балык ишрә хак дидарын күрмештер ул. Бу дөнья газапларын Җәрҗис күрде. Ул газапта 4 кат хакка җанын бирде. Ул хәлдә икән хак күзенә күренү турды. Шул вакытта хак дидарын күрмештер ул. Ул Әйюб фәкыйрьлектә сабыр сөйде. Җөмлә тәнен галәбә кылып кортлар йиде. Нә тире, нә сәңәки беллү ирде. Шул хәл ишрә хак дидарын күрмештер ул. Бу 6 пигамбәри таң эшләренә гәрчә көлди һәр вакыйга башларына, бихиҗаб хак күренү турды кашларына, 2 дөнья мурад хак дин кылмыштыр ул. Эшләренә шөкер улып күрмеш алар. Хак иземнең михнәт ишрә рәхмәте бар. Михнәт көтүп, нигъмәт дәүләт күрде анлар. Күрмешләрен галәм ишрә димештер ул. Мәулә кылый, хак сүзени димә каззап. Мулла Шәмси хикмәтенә кыйлгыл гаҗәп. Анлар янлык төни көни кыйлгыл тәгать. Тәгать кылып җанын хакка бирмештер ул.